Хөрмәтле милләттәшләребез, татар эшмәкәрләре форумында Оренбург өлкәсеннән Асаевлар гаиләсе дә катнаша һәм мин сезне алар белән таныштырам. Хәерле көннәр, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Сөйләп үтегез әле үзегезнең гаиләгез турында. Гомумән, зур гаиләме сезнең гаилә? Без Оренбург якларыннан, бәләкәй генә бер авылдан, Яфар авылыннан. Гаилә дигәндә безнең кәләшем дә ике малаем бар. Вот үз юлымнан әле малаемны өйрәтеп киләм. Без бергә, ул минем арттан безнең продукцияне продукция белән шөгыльләнәбез. Әйтегез әле, менә сез үзегезнең хатыныгыз белән исемен дә әйтеп китерсез әле, ничә ел бергә яшисез? Хатыным белән без 40 елга якын бергә яшибез. Исеме Рәйсә. Менә 40 ел буе хатының белән дус тату яшәп, шуның өстенә әле бизнес та алып барыр өчен, балаларыңны да бу эшкә тартыр өчен иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Иң беренче түземлек кирәк, түземлек хатын-кыз белән. Кем күбрәк түзергә тиеш? Бер-беребезгә түзгән өчен хатыным белән исәнлек саулык безгә бирсен. Шулай да иң күбе кем түзә гаиләдә сезнең? Хатын кеше түзәдер инде, хатын кеше. Ну, хатын кеше ул әйтә дә бетә, ә ир, ир кеше ул йөрәктән уйлый, ул астан уйлап, гел уйлап йөрисең. Ә хатын кеше әйтә дә, нәрсә туры килгән, анан уйлана, но уже поздно. Гаилә нык булсын өчен хатын-кыз түзем булырга тиеш дип әйттек. Ләкин менә гаилә ныклыгы өчен ир кеше нинди рольне башкарырга тиеш, ул нәрсә эшләргә тиеш? Гаилә әйбәт кенә торсын өчен бал-май күбрәк булс, бал-май күбрәк сертеп, бал күңел йомшак телле и кешене, хатынны кирәк ничек татарча, татарча әйтергә? Юк. Уважать, как хөрмәт итәргә кирәк, хөрмәт итәргә кирәк. Бер-береңне хөрмәт итсәң генә, дөнья йөзендә яшәп була. Ой, рәхмәт яусын сезгә бу матур сүзләрегез өчен. Зур рәхмәт. Әйдәгез, менә хәзер инде сез бик тәмле, бик татлы ризыклар әзерлисез икән, әйме? Кайчаннан бирле шөгыльләнәсез бу эшмәкәрлек белән? Без уже бер 20 ел иң кәмендә шөгыльләнәбез. Без баштан ук магазиннар тоткан идек. Аннан уйладык та үзебезнең продукцияне ачып җибәрдек. И без әле вот әлегесе көндә мин думаю, что без не поменяли друг друга, что безнең вот җәймәләр, безнең всероссийский десятку вошло җәймә безнең, безнең продукция. Ну, авылда без шунысы гына без теге чыга алмыйбыз бу якларга күбрәк, Казан тирәләренә. Ә кемнәргә сатасыз, кемнәр ала? Оренбурга ташыйбыз, бөтен күрше-тирә авылларга без вот Челябинскидан бездә, Чувашиядән безгә запрос ясаганнар иде. Ну, безнең авыл бәләкәй, бездә производство әзрәк. Әле вот Казанга тоже биргәннәр иде безгә әкияткә ташырга. Ну, может, Алла бирса, исән булсак, яшьләр Алла күтәрелеп китәрләр, яшьләр может ташырлар. Мин инде. Менә яшьләр дигәч, әйдәгез таныштырыгыз, сезнең белән бергә монда кемнәр? Минем белән бергә минем малыем, кече малыем. И бу балдызым. Хатынымның сеңлесе. Димәк, сез әлеге эштә барыгыз бергәләшеп, зур гаилә булып эшлисез, шулаймы? Әйе, әйе, зур гаилә. Шунда гына ул бер, кайчан бердәмлек кенә бар, шунда гына эш бара. Бердәмлек кирәк. И ярамый ары-бире алырсаң бер нәрсәне төбенә иткереп, чтобы бозмыйча гына әйбәт кенә эшләргә кирәк. Самое главное, чтобы кешене алдамаска, самое главное. И иншалла, все будет нормально. Үзегез белән дә таныштырып китегез әле. Минем исем була Ренис. Мин энекәш бу гаиләдә. Зур рәхмәт әтине-әниемә шундый эшләр башлап җибәргән өчен. Без постараемся не подвести, иншалла, чтобы безнең продукция именно авыл өлкәсендә генә булмасын, Оренбург өлкәсендә генә, бөтен Россия, бөтен Татарстан ягына чыксын безнең продукция. Безнең продукциябез именно җәймә, сладкая лепешка, вошел в топ-10 по России и занял первое место по Оренбургской области в конкурсе «Вкусы России». Бу безнең продукция Татарстанда анда әлдә бер юктыр. Поэтому хотим, Аллам бирсә, иншалла, монда чыгарга, Казанга. Менә җәймә ул бит инде барлык якта да эшләнми. Бу сезнең якта эшләнә торган шушындый милли ризык, әйме? Әйдә, балдыз сөйләсен әле җәймәнең ничек әзерләнгәнен. Җәймәнең әзерләнгәнен? Әйе. Әйдә күрсәтеп, берсен ачып, ачып карасак ярыймы? Әйдәгез. Ә менә ашканы да бар, әйме? Әйдәгез, менә сөйләгез әле, ничек әзерләнә җәймә? Җәймә җәелә инде, анан пешерелә ни дә. Духовкада, шуннан соң аңа каймак, авыл каймагы сөртәләр, бал. Шуннан була ул җәй. Тәмләп чәй эчәләр, гаилә белән җыелып, әйе бит? Самое главное, чтобы авыл каймагы булсын. Әйбәт, әйбәт каймак. Самое главное, натуральный. Вот, вот шуның өчен безнең продукциянең срок, срогы да аның әз генә, потому что натуральный ул, натуральный. Авыл, авыл э, каймагы да и бал натуральный. И вот шул шуңардан. Ә камырның эченә нәрсәләр салына? Камырның эченә? Это секрет. Секрет. Аны, аны сөйләргә ярамый. Бабушкин секрет. Һичкемгә дә. Менә ул рецепт сезгә кемнән күчте? Әби бабайлардан, әбиләребездән. Авылда элек пешергәннәр шундый азыклар. Вот шуннан. Аны барсы да пешерә белми ул җәймәне. Әлдә ул килеп чыкса гына, килеп чыга, яхшы эшләсәң генә. Ә болай ул килеп чыкмый. Менә ничек икән. Ә килеп чыксын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Тырышырга кирәк. Изюминкасын белергә кирәк, изюминкасы, самый главный изюминкасы аның бар шунда. Килеп чыксын өчен. Аны күп кеше, вот күп кеше карыйлар да вроде простенько гына, бер нәрсә юктыр такого, такого ничего нету. Бал да, бал да каймак, и все нормально. И все пробуют, и никак не получается. И не зря, наверное, безгә биргәннәрдер хорошие места. Менә э, сез иң э, өлкән кешерәк кеше буларак әлеге э, гаиләдә әйтегез әле, менә безнең яшь гаиләләребезгә татар гаиләсен татар гаиләсе итеп саклар өчен нәрсә кирәк, нинди киңәш бирер идегез? Мәхәббәт миңа калса. Татар гаиләсен саклар өчен, как иң беренче әйткәндә, балдызым ничек әйтте, мәхәббәт булсын. И үзебезнең телебезне онытмаска кирәк, иң беренче. Вот мин внукаларымны әле өйрәтәм, сүгәм үзләрен, чтобы үзебезнең телне онытмасыннар, әтиләренә әйтәм, өйрәтегез балаларны, чтобы үзебезнең нәрсәләрне, вот бая гына килгәндә куанып керәм, потому что күпме кеше, күпме татар ештырылган. Минниханов, Рөстәм Миннихановка зур рәхмәт. Конечно, безне шулай ештыра Оренбург өлкәсеннән, Пензалардан, бөтен-бөтен яклардан татарлар, күпме татар, күпме без рәхәтләнеп куанып биреп вот киләбез от души. Шундый нәрсә. И татар гаиләләре шулай күбрәк булсын. И Владимир Владимирович әйтмешли, Путин әйтмешли, что бала чагаларны арттырырга кирәк әзерәк, әле дөньялар рәтләнә башлады. Без вот әлдә безнең вакытларда начаррак вакытлар иде, без икешәрне генә, әле кирәген 3-4, это самый минимум, минимум. Шунда гына Россия күтәрелеп китәчәк.